Отсюда голова, все, с собой осталось, чтобы не потерять. Все, берем год, понятно. Мы смотрим голой рукой, Алексей. Ой! Yaşlılar çeken asıl sevgi ilk maturu koluna başında. Yer jitkençek birisi kalıp verteleşe ile tuşunda. İlimçilik, birlikçilikte ve sihirlik doğruluk kuruşta bizi dolar eken ve hayali dolu doşka adam olar duruşta. O'zimizning Tatar xalqining urf-odatlarini saqlab qolib, ana butun yo'lovlarini saqlab qolishga yordam etadi. Biz rayonimizda ko'p millatli xalq, barliq xalqning bayramlarini
ясыйбыз, шулай итеп зурлап каршы алабыз. Ул инде безгә шушы үзебезнең булган традицияларыбызны саклап калырга бик зур йогынты ясый. Кадерле райондашлар, без бу зур бәйрәмгә, Сабантуй бәйрәменә үзебезнең авыл хуҗалыгы тармагында зур үсешләр белән килдек. Без Пабат республикабызда яңа рекорд 500 тонна сөткә чыгу уңаеннан безнең республика рәисебез Рөстәм Нургалиевич исеменнән телеграмма алдык. Безнең котлау телеграммасы бөтен авыл хезмәткәрләрен, авыл хуҗалыгы предприятиеларында эшләүчеләрен котлап, шулай ук Марат Азатович Забаров министрыбыз исеменнән дә телеграмма алып, без зур мәртәбәгә ия булдык. Киләчәктә дә безнең районыбызның әле эшлисе эшләре күп, резервларыбыз бар, авыл хуҗалыгында, башка тармакларда да киләчәктә дә матур итеп зур уңышларга ирешеп эшләргә насыйп булсын. Барчагызга да телим саулык, сәламәтлек, иминлек, исәнлектә, иминлектә, ак күкләрдә яшәргә, алга барырга насыйп булсын. Satsın uçlarına yiyeceğim. Yansın dalgınlı yaş bulur. Sayrak gönlümden bulur. Atsın seni satsın uçlarına yiyeceğim. Sitem ağlar yolculuğda yangın olur. Yüzünden gel iyiliklerden yarattır, sen yarattır. Sitem ağlar yolculuğda yangın olur. Yüzünden gel iyiliklerden yarattır, sen yarattır. Шахматы среди женщин. Шахмат я прошу участник сервис.